Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр моң сөюче тамашачыларыбыз. Экраннарда сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Тәүге котлау хатыбыз хөрмәтле юбилярыбыз Радик Әсхәт улы Карамовка яңгырый. Сезне олы юбилейгыз белән күршеләрегез тәбрикли. Югары Яркәй авылында яшәүче кадерле кешебез, яраткан, хөрмәтле, иң якын ут күршебез Радик Әсхәт улы Карамовны ихлас күңелдән алтын күзләр алып килгән матур гомер бирәме 70 яшьлек юбилей белән кайнар котлыйбыз. Мөлаем карашлы, саф, эшкерсез, бер-береңә ярдәмчелек сыйфатларына ия булган күршебезгә сәламәтлекнең ныклысын, бәхетнең зурысын, гомернең озынын, бәрәкәтлесен телибез. Аллага шөкер, 30 ел ут күршеләр булып яшибез. Күршебезнең күңеле дә, тормыш юлы да, корган дөньясы да, гаиләсе дә, балалары да бик күркәм. Якын күршебез мәктәпне тамамлагач, армия сафларында изге егетлек бурычын үтәп кайткан. Сайлаган шофер һөнәренә тугры булып, башта РТСта тракторда, арытабы гомер буе май-сыр заводында водитель булып эшләде. Гафури районы кызы Мәрүә белән гаилә корып, берсеннән-берсе 2 сылу кыз. Гөлнара белән Алсуны тәрбияләп үстереп, укытып, олы тормыш юлына чыгардылар. Бүген кызлары икесе дә башлы күзле, үзләре гаиләләр корып, балалар үстерәләр, уңышлы эшләп йөриләр. Тормыш иптәше Мәрүә гомер буе район үзәк дәваханәсенең стоматология бүлегендә өлкән шәфкать туташы булып эшләп, хаклы ялга чыкты. Без күршеләребездән бик нык уңдык. Күп очракта күрше кеше туганнан да якынрак була. Туганнар еракта яши, күршеләр янда гына. Җырларда да бит, утыбыз бетсә дә, тозыбыз бетсә дә, күршегә без киреп китәбез дип җырлана. Авырлыкларны, шатлыкларны бергә уртаклашып яшибез. Гаиләләребез белән бик аралашып, хәл-әхвәлләрне белешеп, кунакка йөришеп, ярдәмләшеп, киңәшләр бирешеп, пешергән аш-суларыбызны, камыр ризыкларыбызны ихлас бүлешеп яшибез. Аллага шөкер. Киләчәктә дә аралашып, ярдәмләшеп, шөкердәшеп яшәргә язсын. Кадерле күршебез, дөньяның бар матурлыгын тоеп, тормыш юлдашың белән бергә парлы канат кагып, балаларыгызның, оныкларыгызның кадер-хөрмәтен күреп, бәхетле озын гомер кичерүегезне телибез. Безгә, күршеләрегезгә күрсәткән игелек изгелекләрең өчен мең-мең рәхмәт сезгә. Күршене бит сатып алып булмый. Бурычка да аны бирмиләр. Яшәү рәхәт, безнең күршеләребез бар. Күрше булмаган аны белмидер. Сезгә карыйбыз да без бик шатланабыз. Күрәбез, сез бит шундый бәхетле. Киләчәгегез зур шатлыкларда үтсен. Уңыш булсын тауларга хәтле. Безнең теләк тыныч булсын гомерегез. Мәхәббәттә үтсен һәр бер көнегез. Һәр туасы көнне шатлык белән көтеп торсын айлы, тыныч төннәрегез. Безнең шатлыгыбыз балаларда. Бәхетләрен бер үк тапсыннар. Изге юлдашлары ихлас булсын, гел елмаеп таңнар атсыннар. Сәламәтлек ташламасын бердә. Ансыз яшәү түгел ул. Күршеләребез, сез якын кешеләребез. Сезнең белән яшәү күңелле ул. Матур яшик, рәхәт яшик, бергә яшик. Сине тагын бер тапкыр юбилеең белән. Менә шундый матур сүзләр һәм иң изге теләкләр белән бүген сезгә дәшә күршеләрегез Гөлсимә һәм Хәмид Минихановлар. Хөрмәтле юбилярыбыз Радик Әсхәт улы, күршеләрегезнең теләкләренә ихлас кушылып, без дә сезне матур гомер бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Гаилә нигезегез имин, барыр юлларыгыз озын һәм сикәлтәсез, сәламәтлегегез имәндәй ныклы булсын,
Бар изге уй ниятlerегез җиңеллек белән тормышка ашсын. Ышанычлы, тугры күршеләрегез гел шулай яныгызда булсын. Күршеләр, бик якын кешеләр, дөньяны бергәләп көтәбез. Утыбыз сүнсә дә, кызыбыз бетсә дә, күршегә кирип без китәбез. Күршеләр, ярдәмче кешеләр, шәҗәватын безнең тормышлар. Шатланысын йөрәкләр, мин яхшы теләкләр, без сезгә телибез уңышлар. Күршеләр, ярдәмче кешеләр, шәшкә атын безнең тормышлар. Шатланысын йөрәкләр, мин яхшы теләкләр, без сезгә телибез уңышлар. Үндиләр күрешеңнән, яр вакыт үзеңнән, яхшырак булсын ул күрешең.